Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Эфирда имамның сарыйк тапшыруы. Сездән килгән сорауларга шушы студиядә имамнарыбыз белән, мөгаллимнәребез белән, мөхтәсибләребез белән берлектә җаваплар таба торган тапшыру. Инде Аллаһка шөкер сездән күп сораулар килә, ләкин әле сорауларыгыз калганда, шуңа күрә аларны экраннарда күргән адресларга юллый аласыз. Ә без исә башлыйбыз. Инде бүген күреп торас кадерле тамашачыларыбыз, бүген бездә зур кунак Үзебезнең Казаныбызның Рахматулла мәчете имам хатибы Рустам хәзрәт Исагыев. Рустам хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде шушы студиядә күргәсездә бик шатбыз. Сораулар шуннан бик күп, шуңа күрә инде көттермичә башлап та җибәрик. Беренче сорау: нәрсә ул кәлимәләр, нәрсә ул сәйитләр? Дип безгә сорау биргәннәр тамашачыларыбыз. Кәлимә сүзе элек безнең татар халкында булган инде ул. Бу сүзне ике төрле карарга була торгандыр. Беренче, аның кәлимә сүз икәнлекне аңлата дип беләбез. Кәлимә ул сүзне аңлата. Кәлимәләр инде, әгәр дә без гарәп теленең нигезенә, грамматикасына игътибар итсәк, анда исем була ала, фигыл була ала, хәрф була ала. Әгәр дә без кәлимә сүзен дини үслүпкә, ягъни рамкага куябыз икән, безнең халык элек-электән иман кәлимәсе дип белә. Мәсәлән, кәлимә тәүхид, күп кенә кардәшләребез Коръан укырга өйрәнгәндә Әхмәт Хади Максудиның Мөгаллим Сәни китабыннан укып өйрәнгәннәр дип беләбез инде. Һәм анда хәтерегездә булса, мөхтәрәм җәмәгать, кәлимә тәүхид, ла илаһа илләллаһ, Мөхәммәдур расулуллаһ, кәлимә шәһада, Әшһәду ан ла илаһа илләллаһ ва әшһәду анна Мөхәммәдәр расулуллаһ. Ягъни менә шундый Аллаһның барлыгын, берлеген таный торган кәлимәләр бар. Һәм гомумән, әгәр дә без шәһадәт кәлимәсен әйтәбез икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисләре нигезендә шәһадәт ул ислам диненең 5 нигезенең беренчесе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Буния ислам ала хамс шәһадәти ан ла илаһа илләллаһ ва анна Мөхәммәдәр расулуллаһ дип әйтте. Ягъни ислам дине 5 баганага нигезләнгән, шуларның беренчесе Аллаһның барлыгын, берлеген танып, Аллаһтан башка илаһ юклыгын танып шәһадәт әйтү һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ илчесе икәнлеккә шәһадәт әйтү. Бу димәк ислам диненең беренче баганасы, беренче нигезе диде. Һәм башка төрле кәлимәләр дә бар. Гомумән, мөселман кеше ул кәлимәләрне элек-электән ятлаган, элек-электән өйрәнгән. Халык телендә яхшы сүз дигән гыйбәрә бар. Яхшы сүз укале дип элек-электән әби-бабаларыбыз бала оныкларына кичкенә вакыттан, сабы вакыттан өйрәтә торган булган бу кәлимәләрне. Мәсәлән, шуларның берсе: кәлимәтән хафифатан аля лисан وثقيلة في الميزان حبيبة إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم әйтә, ике кәлимә бар ди. Тел белән әйтергә алар бик җиңел булыр, ләкин мизанда алар бик авыр килерләр. Һәм حبيبة إلى الرحمن һәм Аллаһ каршында алар бик сөйкемле булган кәлимәләр булырлар. Беренчесе аның سبحان الله وبحمده. Ягъни Аллаһ таала һәр кимчелектән пактыр һәм Аллаһка мактау булсын гыйбарәсендә. Икенчесе Субханаллаһил азим. Ягъни улуг булган, бөек булган Аллаһ таала һәр кимчелектән пак дип без шул кәлимәләрне элек-электән әйтәбез. Ата-бабаларыбыз борынгы заманнардан инде бу кәлимәләрне белгән һәм аларны әйткән өчен, кабатлаган өчен күп әҗер саваплар киләсен аңлаган. Алхамдулиллаһ. Ә менә монда тагын әле сәйитләр дип тә сорау биргәндә. Сәйит җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең нәселеннән булган шәхесләрне, аның оныкларын сәйитләр дип атау гадәте бар. Безнең Кул Шәриф хәзрәтләре сәйитләрдән булган дип әйтелә. Кул Шәриф хәзрәтләре ул инде 1552 елда Казан өчен барган сугышларда шәһит киткән сәйитебез, имамыбыз, күп шәкертләр тәрбияләгән дин әһлебез. Күрәсең, сәйитләр безнең якларда да булган, алхамдулиллаһ.
Инде без икенче сорауга күчик. Нәрсә ул бәйетләр һәм исламда бәйет язу хупланамы дип сорап йөргәннәр. Безнең халык җәмәгать, әгәр дә тарихка игътибар итсәк, күп катлаулы шырлар узган, күп авырлыклар кичергән һәм безнең халыкның шуңа күрә моңлы булуы, кай вакытта моңсу, зарлы булуы табигый нәрсә күрәсең. Теге хәле авырайган кеше бит инде шигырь яза башлый. Авыр хәлдә булганда илһам килә бит инде андый вакытта адам баласына. Безнең халык шундый илһамлы халык һәм безнең әгәр дә шигырьяткә игътибар итсәк, анда бәйетләр күп. Әйе, билгеле, ул бәйетләрнең иштәлеге дин белән бәйле. Ул бәйетләр билгеле Аллаһның барлыгын берлеген аңлата торган, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең хак пәйгамбәр икәнлеген ассызыклый торган һәм берәр төрле кайгы килгәндә, хәсрәт килгәндә, берәр якын кешебез вафат булганда, туганыбыз үлгәндә, югалтканда безнең халык элек-электән бәйетләр чыгара һәм аларны көйгә салып әйтә торган булган. Һәм бу инде каршы килми, әйтергә ярыймы дигәндә, билгеле без хатын-кызларның, бигрәк тә яшь хатын-кызларның ирләр каршында, шит ирләр каршында дип әйтәбез инде, бәйетләр булсын, җырулар булсын, тавышларын уйнатып, матурлатып килеүен теләмибез, хупламыйбыз. Ләкин ирләр әгәр дә бу бәйетне әйтә икән, монда инде хилаф юк, иншалла, монда да аерым бер тәртип, бер бүленеш булырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм менә бу бәйетләр язу булсын, шигырьләр язу булсын, әсәрләр язалар бит инде кешеләр. Менә мәсәлән шул әсәрләргә карата, шигырьләргә карата исламда ниндирәк караш? Әгәр дә без карасак, күп кенә дин әһелләре шагыйр булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм вакытында да шагыйрлар булган. Теге койсы урысның кабыгын әршеп карасаң, ишендә татар ята дигән кебек. Койсы гына гарәпне бераз әршеп карасаң, аның нигезендә шагыйр яткан гарәпләр еш кына элек-электән шигырь белән сөйләшә торган була. Шундый оста шигырьятле халык булган гарәпләр, димәк, алар арасында шагыйрлар күп булган элек-электән. Һәм шул шагыйрлар җәһилият заманында ук инде исламга кадәр үк шигырь сөйләүдә ярыша торган булганнар. Бездә Сабантуйда көрәш яки атта чабу зур дәрәҗәле ярышлар булса инде, гарәпләр шигырьяттә ярышканнар һәм зур-зур бүләкләр, зур-зур исемнәр, атлар казанганнар, дәрәҗәләре еракларга тарала торган булган. Һәм шул шагыйрьләрнең кайберләре исламга килеп, динебезгә хезмәт иткәннәр, әлхәмдүлиллә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм аларны хөрмәтләгән. Сахабалар аларны хөрмәтләгән һәм ислам диндә күп кенә шагыйрьләр барлыгы да билгеле, билгеле аларның шигырьләре, әсәрләре дингә каршы килми, бәлки рухландыра. Шигырьдә шундый сыйфат бар, ул адам баласын рухландыра, яки ул тынычландыра. Ул телебезне матур итеп саклап калырга ярдәм итә. Балаларның телләрен ачарга булыша. Шигырьдә хикмәт, шигырьдә адам баласы өчен күп файдалар бар. Әгәр дә адам баласы, димәк, үзенең гыйбадәтен калдырмаса, әгәр дә адам баласы, димәк, үзенең кирәкле булган тормышына зыян китермәсә, шигырь язуда, шигырь тыңлауда хилаф юк дип беләбез. Алхамдулилла, элек-электән галимнәр арасында шул ук Имам Әш-Шафигый зур шагыйрьләрдән булган. Имам Әш-Шафигый, Әбу Атаһия, мәсәлән, Әл-Мутәнәбби исемле, димәк, кебек зур шәхесләр бар гарәпнең шигырьят дөньясында. Безнең Тукайыбыз мәшһүр булган кебек, Җәлилебез булган кебек, димәк, гарәп теле ул бик бай, анда бик күп мәшһүр шагыйрьләр бар. Әйне менә безнең тамашачылар шундый сорау язганнар, кабер ташында шигъри юллар язарга ярыймы дип. Инде мин өстәп менә хәзер сурисем килә, гомумән кабер ташына нинди генә сүзләр язарга ярый, нәрсәләрне ярамый. Тукайыбызның шундый шигыры бар дип беләбез. Бар күңелләрдән йомшак, җылы синең кабрең ташы, шунда тамсын күз яшемнең иң ачы һәм татлысы дигән шигыры бар. Өзелгән өмиттән инде ул. Тукайның
әнисе Бибі Мәмдүдә исемле була. Күрәсең, әнисен ирте югалтканнан, ятимлек ачысыннан Тукаебыз шундай матур, мәгънәле, тирән эчтәлекле, илһамлы шигырьләр яза торган булган. Әгәр дә кабер ташына аерым бер мәгънәле шигырь юлы тезелә икән, монда хилаф юк дип беләбез, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям зиратларга барыгыз, кабрләргә барыгыз, ахиретне искә төшерегез, ягъни гыбрат алыгыз дигән мәгънәдә әйтте. Шәкәрә ахиретне искә төшерә торган инде булса, хакыйкаттан читкә чыкмый торган. Инде илһам дигәч тә кай вакытта адам баласы артык илһамланып китеп, дингә каршы сүзләр яза башлый. Күрәсең, шайтан да килеп керә. Менә андый хилаф сүзләр булмаса, димәк, монда зыян юк дип беләбез, иншааллах. Ә менә шундый шыраклар шыраткан бар дип әйтик инде. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә бисмилла сүзен язарга ярамый ник дигәндә, анда мәсәлән, давыл да чыга, кышлар да йөри. Шуңа күрә менә Аллаһ сүзе кирмәсен. Менә андый шыракларда нәрсә эшләргә, чөнки бүген көндә күп кенә кабер ташларында күрергә булалар. Минем шәхсән Сүриядә Димашк шәһәрендә, башкаласында күп еллар элек инде күргәнем булды, кабер ташына язылган Коръан аятларын: Я айятуһан нафсул мутмаинна ираджии иля раббика радиятан мардия фадхули фи ибади вадхули дженнати дигән юллар. Һәм мондый юллар башка илләрдә дә бар дип беләбез. Бу инде Әл-Фаҗр сүрәсеннән булган аятлар. Я айятуһан нафсул мутмаинна, и син тынычлык тапкан нәфис, жан дип әйтелә Коръәндә. Ираджии иля раббика радиятан мардия, Аллаһ Раббыңа үзең риза булган һәм синнән риза булган хәлдә кайт. Фадхули фи ибади, минем кулларым арасына кер. Вадхули дженнати, һәм дженнәтемдә урын ал дигән, димәк, аятлар теркәлгән. Аллаһ аәлам, һәр хәлдә күрәсең, галимнәр арасында да каршылык бардыр, каршылык бардыр бу мәсьәләдә, күп фикъи мәсьәләдә каршылык булган шикелле. Ләкин әйткәнемчә, димәк, ислам тарихында мондый хәлләр бар, күзәтелә. Инде кадерле тамашачылар, күреп торасыз, сораулар күңелле, әмма әле үзегезнең борчыган сораулар бардыр, бәлки җавапларын таба алмаган сораулар бардыр, шуңа күрә аларны безгә яза аласыз экраннарда булган шушы адресларга, иншалла җавап кайтарырга тырышабыз. Инде хәзер дәвам итәбез, менә алдагы килеп ирешкән бер сорау: аш вакытында садаканы кешеләр бер-берсенә бирүдән мәгънә бармы? Җәмәгать, бу инде халыктан килгән сораулар арасында иң күп сораулар садака турында. Һәм садака турында имамнарга халыкның халатын үзгәртергә авыр җиңел түгел, чөнки имам, әгәр дә җәмәгать әйдәгез уртага җыябыз да мәчеткә кайтарыйк, мәчеткә озатык дип әйтә икән, аңа каршы кешеләр табыла, чөнки Риза Фәхретдин әйткән шикелле безнең халык диннән бигрәк гореф-гадәтләргә нык бәйләнгән. Нык бәйләнгән һәм аларда әзерлек үзгәреш булса, халык инде тавышлана башлый, әйтик, шуңа күрә имамга күп сабырлык кирәк бу халәтне, вазгыятны үзгәртү өчен. Ә бу хәл, бу вазгыят үзгәртелсә яхшы, хәерлерәк дип беләбез, чөнки беренчедән акча алыштырып утыруда нинди мәгънә бар? Беренчедән. Икенчедән, садаканың бирелергә тиешле булган урыннары Тәүбә сүрәсе 60-нчы аятта әйтелгән. Фәкыйрләр булсын, мискеннәр булсын, авыр хәлдә калган мусафирлар булсын, коллыктан азат ителү, бурычларны түләү булсын. Менә шундый, димәк, төркемнәргә садака бирелә. Һәм әгәр дә инде мәҗлес хуҗасы кунакларына әйтә икән: җәмәгать, әйдәгез садаканы уртага салыйк та мәчеткә илтеп тапшырыйк, дип әйтсә, имам кешегә җиңелрәк була, билгеле. Әгәр дә хуҗалар әҗер савап күбрәк булсын дип кайгырта икән, димәк, менә шул ягы барыр, бу сер түгел. Чөнки әйткәнемчә, һәр кеше 100 сум алып килеп яки 50 сум алып килеп
бер-берсенә өләшүдән, яңадан шул шулык акча белән өенә кайтып китүдән нинди хасият бу алыш бирештә бар икән дигән. Кемдер әйтә, бәлки кайбер хәзрәтләр авызыннан ишетергә туры килә, бәлки мохтаҗ кеше алып калыр, мохтаҗлыгын яңадан мохтаҗларга бирер дип. Ләкин андый хәлне күзәтмибез. Таза-таза ирләренең инде муенына алтын чылбырлар таккан ирләренең, алтын тишле ирләренең күрәбез 50 сум алып кисәсенә куеп кайтып киткәнлеген. Бу безне безәме инде ир кеше садакана алышы түгел, бәлки бирүче. Сәламәт булганда, кеше булганда инде дөньяның артына тибеп яшәгән ирләренең сер түгел. Бик зур байларның да теге мискен кебек мискен хәленә төшеп инде әбиләр биргән акчаны өенә алып кайтып китүе гомумән теге башка бер калыпка сыя торган әйбер түгел. Шуңа күрә бу сорау урынлыдыр, ләкин монда инде имамнан чыкса бу сүз халык уйлый, әһә бу үзенең мәчетен кайгырта, үзенең кисәсен кайгырта, тегене кайгырта, моны кайгырта, кымсыз булды инде бу фәлән дигән сүзләрне ишетергә туры килергә мөмкин. Ләкин кайбер төбәкләрдә бу вазгыят үзгәртелгән, Аллаһның рәхмәте белән беләбез, бер әйтик, Җәлил хәзрәт Балташта күп еллардан инде бу тәртипне кертте. Элегрәк Мамадышта кертелде бу тәртип, беренче районда бар бу тәртип дип беләбез. Әлхәмдүлилләһ, һәм халык моны аңлый, халык җыеп ил тикерсә күл була дигән кебек, күп мәчетләрнең чыгымнары, утка, газга, суга түләүләре, хезмәт хакы бирүләре, остазлар, мөгаллимнәр чакырып, аларга хезмәт хакы буларак түли алулары менә шу халыкта кергән акча белән бар, алхамдулиллаһ. Инде шушы садака турында башлап җибәргәнбез икән, безнең редакторларыбыз да менә рәттән куйганнар шушы садака турында сорауларны. Шулай ук менә тамашачылар белән килеп ирешкән бер сорау: гышыр садакасын ничек дөрес санап бүлеп бирергә? Һәм бу гышыр садакасы бөтен бакчачыга да ваҗибме ул дигәндә. Әйе, мөхтәрәм җәмәгат, монда инде ике фикер бар. Бөтен бакчачыга, кайбер галимнәребез әйтүе буенча 600 килограммнан башлап уңыш җыеп алган вакытта гына бирелә дип әйтүче галимнәр бар. Бар мигъдарына, күләменә карамыйча, барыбер әгәр дә үзең су сибеп үстерсәң, 20-дән 1-ын бирәсең. Яңгыр белән генә үссә, Аллаһның рәхмәте белән яңгыр ява икән, шуның белән генә үссә, су сипмәсәң, 10-дан 1-ын бирергә тиешсең дигән кагыйдәләр бар. Инде безнең халык элек-электән гышырны җыйган, туплаган, аерым фәкыйрьләргә, мискеннәргә, бирәк тә мискеннәргә аларның хәлләре җиңеләйсен дип өлеш чыгара торган булганнар, әлхәмдүлиллә, хәтта балдан да бирә торган булганнар без мәсәбездә бирелә. Шуңа күрә инде менә күзләрен уңышны бер кат җыеп алганнан соң, монда тагын бер мисал бар инде. Әгәр дә шәһәр җирлегендә 6 гына соты булган җирләр бар икән, күп кенә бакчачылар әйтик, шунда уңыш үстерә икән, көскенә кайта икән, билгеле садакада бәрәкәт бар. 600 килограммга җыелганлыгын көтмичә, әгәр дә кеше бирегә тырыша икән, иншалла монда хәер булыр. Теге берәү әйткән дип әйтте, урамда табылдык, табылдыкны фикъ белгече тапса, фәкыйх тапса, ул инде уйлар, бу табыл тапкан әйбер табылдык ничә сум тора икән, фикъ буенча карар. Әгәр дә тәкъва кеше тапса, бу табылдыкны шундук иясенә кайтарыр, күләменә карап тормас дип әйтелгән бер фикер бар, Аллаһ әлем. Ләкин чик кенә булмасын, безнең халык инде барыбер бирергә тырышкан, безнең халык мискеннәрне ошатырга тырышкан, мискеннәр безнең өстебездә, һәм әлхәмдүлиллә, Алла Тәгалә бәрәкәт бирә, күрәбез. Күп мөселмандардан ишеткәнебез бар: хәзрәт, гел гышырны түләп торам, Алла Тәгалә бәрәкәтен бирә, ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдисе дә бар: корылык килер, ди, әгәр дә байлар зәкәт бирмәсә. Зәкәт бирмәсә корылык килер, ди. Менә без әйтәбез, фәлән кадәр уңыш алабыз, алырга җыенабыз, инде планга кертелгән
бөтен чыгым киремнәргә алдан ук инде план төзелгән. Карысын, Аллаһтан яңгыр юк, курылык бар, кыйынлык бар, башка төрле кыйынлыклар, авырлыклар бар, мәшәкатьләр бар, һәм планга кертелгән ашлы килеп чыкмый. Шәкәр Аллаһ теләсә, Аллаһ бирсә, инша Аллаһ дигән сүзләрне безнең халык элек-электән кулланган һәм элек-электән инде закат биргән, элек-электән Аллаһтан яңгыр сорап догалар кылган, истисқа намазларын укыган һәм безнең халык дин буенча яшәгән, алхамдулиллаһ. Менә бу сусы дип әйттегез, аның берәр төрле күләм бар мәсәлән дә, ярты җәй сиптен, ярты җәй сипмәдем генә бу, яки дә бер генә тап сиптен, ул күпмедер, минималь күләм бармы? Минималь күләм турында әйтә алмыйм, ишеткәнем юк, һәр хәлдә бу турда искә алынмы дип беләбез, чөнки нигездә менә шушы ике шарт килә. Әгәр дә су сипсәң, димәк, су сипсәң 20-дән 1-ын бирәсең. Әгәр дә су сипмәсәң, 10-дан 1-ын бирәсең. Асылда шул кагыйда. Асылда шул кагыйда. Инде без бүтән чирәк менә сез фикъи мәсьәләләр дип атадыгыз да, безнең дә инде бер фикъи мәсьәлә килеп чыкты. Шитекләргә ничек дөрес мәсех кылырга? Ничә сәгатьтән соң аны салып, бөтенләй яңадан тәһарәт алырга кирәк? Әйе, җәмәгать шитеккә мәсех кылу ул инде мөкыйм кешегә бер тәүлек, мусафир кешегә 3 тәүлек дип әйтелгән икән, һәм еш кына сорау бар, һәм ул тәүлекнең вакыты кайчан башлана. Тәһарәт шитек гадәттә тәһарәтле көенчә килә инде ул. Яңадан тәһарәт алган вакытта шитеккә мәсех кылына һәм шул вакыттан гына башлана. Нашу тәүлекнең башы дип әйтеп башлангычы. Һәм шуннан ни исәплисең. Һәм шитекне салу, димәк, бу хөкемне буза. Шитекне гел кигән халәттә булырга тиешсең, әгәр дә син теге аякны йомыша шитеккә мәсех кыласын килә икән. Бигрәк тә кыш көннәрендә, бигрәк тә намаз аралары якын булган, вакыт тыгыз булган һәм еш тәһарәт алырга туры килгән, тәһарәт алганда уңайлы шартлар булып бетмәгән вакытта шитек хөкеме, шитеккә мәсех хөкеме бик уңайлы билгеле. Динебездәге булган җиңеллекләрнең берсе. Мәсәлән, кеше иртә белән алды ди тәһарәт. Һәм инде ярты көн йөрде, аны тәһарәте бар. Ул менә шул ярты көн йөргәннән соң да киеп куя аламы? Әйе, билгеле, ярты көн йөргәннән соң да читеген киеп куя ала. Чөнки бу вакытта тәһарәтле булган вакыты була һәм бу хөкем үтәлә. Шарт үтәлә. Инде шундый бер кызыклы сорау, мөселманнарда ике генә бәйрәмме диелгән? Әйе, җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәламгә кадәр гарәпләрдә шулай ике бәйрәм булган. Берсе аның бездәге Нәүрус шикелле булган инде. Нәүрус шикелле. Берсе Мәһәрҗан исемле бәйрәм булган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәләм шушы бәйрәмнәр өчен ди безнең динебездә ике бәйрәм булыр. Берсе аның, димәк, Ураза гаете, икенчесе аның Корбан гаете, Айдул Фитр һәм Айдул Адха дип әйтелә. Бу инде дини бәйрәмнәр. Риза Фәхретдин хәзрәтләре бәйрәмнәрне ике төрлегә бүлгән. Бүлеп карагыз дигән. Беренчесе аның дини бәйрәмнәр, икенчесе аның дөньяви бәйрәмнәр. Халык еш кына менә шул мәсьәләдә фикер каршылыгына килә. Гаеп эзләүчеләр бар. Мәсәлән, Сабантуй бәйрәмме, тегесе бәйрәм, мынсы бәйрәме дип караучылар. Әйе, бу дөньяви бәйрәм. Риза Фәхретдин әйтә, май айында ди, майовкага чыгу гадәте булган безнең халыкта электән ди. Шул күрәсең, башка халыкларга ияреме? Бу инде кырга чыгып, бераз балаларны уйнатып, чөнки кыш озын бит инде. Кыш озын, җәйләүгә тегендә монда сахрага чыгасы килә, балалар белән чыгып утыру. Монда нинди харам әйбер булырга мөмкин чыгып, кырга чыгып ашап утырудан. Икенчесе, көймәдә йөрү ди. Көймәдә йөрү дә адам баласының табигатендә бәйрәм шикелле тынычлык бер ям бит инде, хозурлану шулай бит табигат белән. Һәм нәкъ шуның шикелле дөньяви бәйрәмнәрдә ди. Адам баласының табигатендә сәламәтлек ягыннан, тынычлык табу ягыннан, теге гел дүрт стена арасында ябылып ятып булмый бит инде, адам баласының сахарага чыгып утырырга да
мөмкинлеге булырга тиеш. Шулай бит инде. Сахабалар да бит инде сахарага чыгып утыра торган булганнар. Кемдер уйлый, сахабалар гәле җитди генә булган, бер дә шаярмаган, уйнамаган, көлмәгән, алар дин турында гына сөйләшкән дип уйлаучылар бар, бу хата. Сахабалар да радиллаһу анһум уйнаганнар, көлгәннәр, хәтта корбыз кабыкларын ата торган булганнар уйнап ошап бетергәннән соң, ягъни ир кеше бетендә ул бала кебек кай вакытта бераз уйнап та кумында куеп аласы килә бетендә шулай бит тузаннарны. Шуның кебек күңел ярсуын бераз басу өчен, әгәр дә мөселманнар сахарага чыга икән, көймәдә йөри икән мәсәлән, кемдер мәсәлән сабан туенда көрәшеп ала икән, монда нинди начарлык булырга мөмкин? Инде алдагы бер сорау булайрак яңгырый. Мөселманнарга башка диндәге кешеләр белән дус булырга ярыймы? Монда җәмәгат шулай карарга кирәктер. Безнең халыкта ахирәт дустым дигән сүз бар. Бу билгеле дин өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кыямәт көнендә бүтән күләгә булмаганда Аллаһның рәхмәт күләгәсенә 7 төрле кеше эләгерде." Һәм шулай 7 төрле төркемнең берсе фақат Аллаһ ризалыгы өчен дус булган ике мөэмин һәм аларның дуслыкларын фақат берсенең үлеме генә айырган булыр. Ягъни үлем сәбәпле генә дуслыклары биткән булыр. Бүтән бернинди сынау, бернинди, димәк, котырту, вәсвәсә булсын, имтихан булсын, авырлык булсын, борчу булсын, хәсрәт булсын, бер нәрсәдә аларның дуслыкларын җимерә алмас. Менә шундый дуслыкны безнең халык элек-электән ахирәт дустым, ахирәт дуслыгы дип атаган. Билгеле, мондый дус булырга мөмкин фақат үзеңнең дин әһлең генә. Сирең сыя торган, киңәш бирә торган, сине гынахтан саклый торган, шулай бит инде. Икенчесе дөньяви әйтик коллега булсын, хезмәттәш булсын. Дөньяви мәсьәләдә киңәш итә торган шәхес булсын. Монда инде күршеләр дә керә торгандыр. Теге душманлашып, ызгышып, талашып бит яшәү мөмкин түгел инде. Ул реаль хәл түгел. Һәм динебез аңа өйрәтне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да бит инде башка дин вәкилләре белән син башка диннән дип ызгышып, талашып, әрләшеп йөрмәгән бит инде. Шулай бит, әдәбен саклаган, хөрмәтен саклаган. Нашан күрә, әгәр дә безнең хезмәттәшлегебездә әйтик, бер төрле килешү бар икән, күршеләребез белән килешү бар икән, һәм ул килешүне билгеле мөселман кеше бозарга тиеш түгел. Шундый кагыйдәләр бар. Инде менә шушы ук бүтән дин әһелләре турында сөйләшә башлагач та шундый сорау: Насараларда изге рух, святой дух дигән аңлатма бар. Рух төшенчәсе шулай ук исламда да бар. Бу төшенчә насарларның кебек белән бергә туры киләме? Җәмәгать, монда беренче җавап: монда рух яки святой дух Җәбраил алейхиссалам турында сүз бара. Тәназәлүл мәләикәте вар руху фиха биизни раббихим мин кулли амр. Яни Аллаһ тәгалә әйтә, Кадер кешесендә җир йөзенә төшерделәр фәрештәләр һәм хассатан, ягъни хаслап әйтә Аллаһ Тәгалә, Җәбраил фәрештә төшер. Җәбраил алейхиссалам иңәр дип әйтә. Шуңа күрә без инде рух дип әйткәндә иң беренче Җәбраил алейхиссалам күз алдында тотабыз. Бу ислам дигәндә инде. Ислам дигәндә. Һәм христианнарны, насарларны карасак, аларда да святой дух дигән төшенчә, ул инде архангел Гавриил дип әйтәләр алар. Архангел Гавриил. Бу очракта безнең фикер уртаклыгы бар. Ләкин Аллаһның барлыгын, берлеген таныганда без инде "Улам якуллаһу куфуан ахад". Яни Аллаһка беркем дә тиңдәш булмады дип әйтәбез. Ә инде кайбер диннәрдә күрәбез Аллаһка тиңдәшлекне яки бер берлек, Аллаһның барлыгын, берлеген үшкә бүлеп караган. Гайса алейхиссалам Аллаһның улы дигән, яки Җәбраил фәрештәдә шул исәптән дигәнне беләбез. Димәк, башка дин вәкилләрендә безнең динебез моннан аерыла. Безнең дә бердән-бер Аллаһ Тәгалә һәм Аллаһ Тәгаләнең
бер кемгә бер нәрсәгә мохтаҗлыгы юк дип әйтәбез, тиңдәше юк дип әйтәбез. Алхамдулилла. Инде кадер дуслар, сораулар шуннан да алар кызыклы да, алар читерекле дә, ягъни аларга бер яклыгына карап җавап кайтарлык түгел, шуңа күрә инде сораулары шундый хар икән, әлбәттә аларны җибәрә аласыз адресларга. Инде Рустам хәзер дәвам итәбез, менә монда шундый бер кызыклы сорау. Мусафир кешегә тарауих намазын Рамазан аенда инде укырга кирәкме? Сәлем алгарда бер кай мусафир булса. Монда җәмәгать мусафир булганнарга безнең динебездә итек, безнең мәсхәбездә фарызны да сүннәтен дә үтәү хәерле. Монда инде Аллаһ Тәгалә адам баласына авырлык теләме, җиңеллек теле дип аңлатучылар да бар. Безнең халыкта ялгыз укыганда да тәрәвих намазлары укылган элек-электән өйдә дә. Кайбер галимнәр битендә тәрәвих намазы фақат мәчеттә генә укыла дип хәдисләргә карап шул фикерне әйтә, ләкин безнең мәсәптә хәтта өйдә булганда да тәрәвих намазларын үтәү дөрес, иншаалла. Һәм шунлыктан инде мусафир кешегә моны эшләүләре кирәк, димәк, мусафир кешегә тәрәвих намазларын уку дөрес. Дөрес? Ә инде укый ала дип әйтик, әйе. Шөкрә. Бер хадис бар, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мән кама Рамазана иманан ва ихтисабан, гуфира лаһу ма тақаддама мин зәнбе". Әгәр дә кемдә-кем Рамазан аенда кыямда торса, ягъни намазга басса, монда инде гыйбадат, кичке гыйбадат турында сүз бара, ул да булса тәрәвих намазы. "Гуфира лаһу ма тақаддама мин зәнбе". Аның әүвәлге булган гынахлары кичерелер дип әйтә. Монда инде гынахлар дигәндә без билгеле кичкенә гынахларны күз алдына тотабыз. Ә зур гынахларның бетүе, кичерелүе өчен аңа тәүбә кирәк. Тәүбәнең үз шартлары бар. Ләкин менә бу Рамазан аенда укылган тәрәвих намазларыбыз белән безнең күпләгән, бәлки тулысынча, иншаалла, кичкенә гынахларыбыз бетеп, чистарынып, пакланып калуыбыз мөмкин. Шуңа күрә билгеле хуплыйбыз тәрәвих намазларын укылуын, нинди генә хәлдә булсак та. Әмәнә мәсәлән, без беләбез, ураза тотыр өчен кайбер шундый шартлар кирәк, мусульман булу дип әйтсәң, балих булу. Менә шундый сорау җибәргәннәр, әгәр Рамазан аенда бала балих булса, аңа ураза тоторгамы? Әйе, балиглык билгеләре күренә башлаганнан безнең баланың 5 вакыт намазы шул вакыттан ураза тотуы башланырга тиеш дип әйтәбез. Әгәр дә балиглык билгеләре күренмәсә, 15 яшы тулды икән, ир балада, кыз балада ул инде уразаны тота башларга тиешле, 5 вакыт намазны укый башларга тиеш. Югыса гынах языла башлый. Инде менә тагын бер шундый сорау бар иде, корбан буенча бәйле. Мәсәлән, закат бирер өчен бер ел буе дип инде әйтәләр, мал торырга тиеш. Корбан бәйрәмендә, корбан көнендә, мәсәлән, беренче яки икенче яки өченче менә корбан шаллары рөхсәт булган 3 көннең берсендә нисап булса, мәсәлән, маңгаш нисап юк иде, икенче көндә барлыкка килде. Ул кешегә корбан шалу ваҗибме? Беренчедән, корбан шалганда нисап алтын белән билгеләнмәй, көмеш белән билгеләнә. Һәм әгәр дә шу корбан шалган вакытта аның нисабы пайда булды икән, Аллаһның рәхмәте белән, билгеле аңа корбан шалу ваҗиб була. Инде шушы закат һәм ниләрне дәвам итеп, менә ир үзенең хатынына һәм хатыны иренә закат бирә акламы дигәндер. Җәмәгать, беренчедән аңларга кирәк. Хатын-кызның ире каршында нафакага хакы бар. Иждивение. Һәм ир кеше аны ризык белән, кием белән һәм торак җир белән тәэмин итәргә бурычлы. Аның өстендә вазифа ир кешенең вазифасы. Һәм ир кеше бу гамәлне үтәмәсә, хатын-кыз талак сорый ала. Әгәр дә талак бирмәсә, хатын-кыз казыйга бара ала. Шикаят кылып, димәк, казый аларны аера ала. Һәр хәл билгеле үзенә күрә бер үзенчәлекле булырга мөмкин. Казый инде һәр нәрсәне үлчәп карый билгеле.
хөкем иткән вакытта. Шөкре зәкат зәкатны әгәр дә без әйтәбез икән 8 урынга бирле Тәүбә сүрәсенең 60-нчы аяты буенча дип билгеле монда без хатыннарны күз алынатмыйбыз. Билгеле мусламанның ашатырга тиешле булган кешеләре бар. Әгәр дә без карасак вертикаль буенча әтисе, әнкәсе, әгәр дә баласы, оныкларын карыйбыз икән, бу очракта зәкат бирелмәс. Әгәр дә горизонталь карасак, анда туганнар арасында билгеле мохтаҗлар турында сүз бара, авыр хәлгә тарыган кеше турында сүз бара, андый вакытта бирелер. Туганнарга инде. Туганнарга. Гомрәдә хаҗ савабына ирешеп буламы дип сорау биргәннәр безгә менә. Җәмәгатьтә хәдисләр бар, кемдә кем Рамазан аенда гомра кылса, димәк кеше хаҗ кылса, аның дәрәҗәсе улуг хаҗныкы шикелле булыр дигән хәдисләр бар, иншаалла булыр. Аллаһ аәлам. Ә инде мондый вакытта гомра кылу белән билгеле, инде гомра савабына ия булсак бик яхшы инде. Ихласлыгыбыз булып, тақвалыгыбыз булып, анда кеше белән сөйләшмичә, кеше белән ыгызга килмичә, талашмыйча, ызгышмыйча сабыр итеп кайтып җитә алсак бик яхшы инде. Әле хадистә тагын бер хадис кем бар, теге кемдә кем Рамазанда гомра кыла, ул минем белән хаҗ кылган кебек тә булар дигән андый хадис бармы? Иншалла, теге хадисләр күп, билгеле аларның иснәтләре галимнәр арасында фикер каршылыклар булырга мөмкин. Анасы менә шушы сорауга кайтканда хәзрәт, менә сез әйттегез, әле гомра гомрадан китсә иде дип, бәлки безнең теге тамашачылар арасында менә әле генә дингә килүчеләр бардыр һәм бәлки сорауның асылында хаҗ гомра генә кылу җитәме, теге бәлки гомра кылып хаҗ да сауына ирешеп буладыр дип. Юк, билгеле, хаҗ өстебездән төшмәй җәмәгат. Гомраны кайсы гына вакытта кылсак та, улык хаҗ өстебездән төшмәй. Инде әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Ислам динінің бағанасы 5, негізі 5 деп айтқан екен, демек, ол мұтлақ 5, абсолют 5 демек. Оны біз бірінші кітап өзгертелім, 4-ке, 3-ке қалдыра алмаймыз. Һәм белгілі, хош енді ол мал ғибадаты, хош енді ол тән ғибадаты бүтінісі бірге жиылған уақыт бетінде, кімге хош фарыз бола дегенде, белгілі ақшасы болған кішіге, екіншіден саулығы, сәлеметлігі болған кішіге, үшіншіден юллар енді ашылған вақытта ғана фарыз бола, әгер де юллар ябылған икән, шиклеу кертілген икән, рұқсат юқ икән, мәселен, Сауд Арабстанына керерге, бұ вақытта белгілі фарыз түше үстібізден. Шанкыра мүмкіннік туды икән, үстібізде фарыз болды, һәм біз аны инқар ете алмайыз біріншікті. Енді шыннан да мені сорауларның төрле аспектлары бар. Теге аңлап кына бетерсәк иде тамашачыларыбызның инде фикерләрен, ничек кенә булмасын, без җавап кайтара тырыштык. Кызганыч безнең вакытыбыз шикле. Инде бүгенгә менә сездән килеп ирешкән күпмедер сорауга җаваплар табарга тырыштык. Алар калгандыр сораулар, шуңа күрә инде бәлки хәтта ки менә җаваплар биргәндә яңа сораулар тугандыр. Ә бу ягы дип шуңа күрә ялып тормагыз, языгыз, иншалла без ул сорауларга да җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүген шушы студиягә килеп, җавап кайтарганыгыз өчен, вакытыгызны менә шулай бүлеп биргәнегез өчен, безнең өчен бүләк иткәнегез өчен сезгә Аллаһтан рәхмәте булсын, сәламәт булсын. Сау булышабыз бүгенгә дип. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракату. Кадерле тамашачыларыбыз, инде сез эфирда имамнан сөйләп тапшыруын карадыгыз. Шыннан да имамнарыбыз, әлхәмдүлилләһ, килеп тора, сездән дә сораулар килеп тора. Шушы вакытта без сезнең белән саубуллашабыз һәм икенче тапкыр очрашканда сезнең сорауларга җавап кайтарырга тырышабыз дигән өметтә. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.